Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бүген студентлар беренче субботникка чыктылар. Шушы территорияны алар бүген 1 сагат эчендә җыештырырга ниятлиләр. Күмәк яхшы эш, күңелгә дәвам. Әлмәттә санитар чистарту 2 айлык кысаларында өмәләр башланды. Инде балалар үстергән вакытта коляскаларны балчыклардан сөйрәп биргән чакларда шушы урамда яшәүчеләр үзләре дә әйтерләр. Чыннан да бу безнең өчен зур ягалык, зур шатлык, сөенеч булды. Эш башкарылгач, күңел үсеп китә. Үзара салым программасында катнашып, авыллар төзекләндерүгә акча алуны дәвам итә. Александр с детства увлекался астрономией и радиотехникой, самостоятельно собирал телескопы и авиационные модели. Галәмгә таба бер адым. Азнакай районына очучы космонавт Александр Гребенкин килде. Әлмәттә язгы өмәләр сезоны башланып китте. Беренчеләрдән булып, Әлмәт һөнәри күллияте студентлары шәһәрне чүптән арындырырга чыкты. Балалар перчаткалар һәм чүп капчыклары белән коралланып, Гыфиятуллин урамындагы территорияны тәртипкә салдылар. Чисталык яклылар белән Алса Әхмәтҗанова очрашып кайтты. Яз җитү белән шәһәрдә матур булмаган күренеш. Кыш буе җыелган чүп-чар өскә чыга. Менә хәзер инде вакыт җитте шәһәрне чистартырга, аны матурларга. Бүген студентлар беренче субботникка чыктылар. Шушы территорияны алар бүген 1 сагат эчендә җыештырырга ниятлиләр. Шимбә иртәсе Әлмәт һөнәри күллияте студентлары өчен ялдан түгел, өмәдән башланды. Гыфиятуллин урамындагы 5-нче йорт янындагы территория зур масштаблы чистарту урынына үрелде. Пластик, кагаз, пыяла, бу шешәләр арасында яшерелгән бар чүп-чар тиз арада капчыкларга төялды. Чисто не там, где убирается, а где не ссорят. Чиста җыштырылган урында түгел, чүпләнмәгән урында. Безнең шәһәрдә контейнерлар күп, халык чүпне шунда салып барса иде. Гомумән шәһәрдә чисталык сакланырга тиеш. Чтобы дышалось лучше. Если каждый будет хотя бы следить за собой. Әгәр дә һәр кеше үз-үзен күзәтеп чүп-чарны савытларга ташласа, шәһәр күпкә чистарак булыр иде. Хәзер без көздән калган яфракларны гына җыштырыр идек. Без монда бик күп шешәләр, чүп-чар һәм пластик җыштырдык. А здесь мы убирали очень много бутылок, мусора. И пластика. Бу урам буйлап әлеге студентлар еш йөри һәм алар чиста урамнарда йөрүнең рәхәтрәк булуын таныйлар. Берничә сәгать эчендә студентлар әлеге территорияны тулаем тәртипкә китерде. Бу өмә сезонда әле беренчесе генә. Якын атналарда башка уку йортлары, предприятиеләр һәм шәһәрнең кайгыртучан халкы да кушылачак. Чөнки санитар-экологик 2 айлык республикада 1 апрельдә башланып, 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Акция кыштан соң территорияләрне чистарту, чүплекләрне ачыклауга һәм үз территорияләрен тәртипкә китерүгә юнәлтелгән. Традицион республика күләм өмә 25 апрельдә билгеләнгән. Алса Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында үзара салым җыю программасының мөһим этабы тәмамланды. Ул Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән гамәлдә. Әлеге программаның асылы авыл кешесе салган һәр сумга республика тагын 4 сум өстәү нәтиҗәсендә торак пунктларны тәртипкә салу, төзекләндерү. Әлмәт районында гына да проект эшли башлаганнан бирле күп авылларда юллар салынды, чишмәләр төзекләндерелде, зират тирәләре яңартылды. Рәсми мәгълүматларга караганда, бу елны иң зур күләмдә акчаны Кәләй авылы халкы җыйган. Бишмунча авылында яшәүчеләр исә үзара салым җыюны 100% оештыра алган бердән-берләр. Бишмунча авыл җирлегендә якынча 800 кеше яши. Бу саннарга Камыелга, Бакчасарай һәм Акчишмә авылларында яшәүчеләр дә керә. Монда һәрбер авылда яшәүче акчасын жәлләмичә шушы авылны үстерүгә юнәлткән. Бүген авыл халкы авыл җирлеге башлыгы белән берлектә әлеге акчаларны кая юнәлдерергә икәнен сөйләшә. Биредә һәркем авылы үсешенә биргән һәр сумны инвестиция икәнен төгәл аңлый. Безнең авыл халкын мин пассив димәс идем. Алар бик актив һәм соңгы 2 ел эчендә авылдагы матур үзгәрешләрне барыбыз да күрәбез. Авыл җирлеге башлыгы Мурат Тушиуллина менә шу эшкә килүе халыкны, авыл халкын тагы да берләштерде дип әйтер идем мин. Без үзебез сөйләштек тә монда авылны 5-кә бүлеп, һәрбер ниләргә, как округ дип әйтәсе килә инде, старосталар билгеләп куйдылар. Рәхмәт аларга. Безне поддерживать итеп торалар, безгә дәшләргә рәхәт алар белән.
Бишмунча авылы мисалы зур үзгәрешләр һәр кешедән башлана икәнен исбатлый. 800 кеше бердәм команда булып эшләгәндә, хәтта булмастай булып тоелган планнар да тормышка ашырыла. Авыл җирлеге башлыгы Мурат Мөбәрәкшин сүзләре буенча, алар ел саен барлык акчаларны юлларны ремонтлауга юнәлтә. Чөнки авылда бүген бу шишәргә тиешле иң мөһим сорауларның берсе. Былтыргы җыелган акчалардан Газизов урамында асфальт җәйдерелгән булса, быел Тукай урамы чиратта. Biz халык белән бик бердәм эшләй башладык. Халык бик әйбәт безнең. Башта монда җитәкче кеше генә кирәк дип өмет иткәннәр. Җитәкче булса, башта алга атлау, эшләү монда дәвам итә. Без үткән ел 24 елны салым сход ясадык та инде гражданнар белән 600 сумнан җыярга уйладык акча. Безнең төп план юллар төзекләндерелде. Ремонт эше, асфальт салу инде. Газизов урамында яшәүчеләр моңа кадәр юлның нинди хәлдә булуын исебезгә дә төшерәсебез килмәдиләр. Иң мөһиме, алар бүген аннан канәгать. Моңа хәтле инде балалар үстергән вакытта коляскаларны балчыклардан сөйрәп биргән чакларда шушы урамда яшәүчеләр үзләре дә әйтерләр. Чыннан да бу безнең өчен зур ягалык, зур шатлык, сөенеч булды. Программа буенча җыелган быелгы акчаларны халык Тукай урамын төзекләндерүгә юнәлтергә уйлый. Кадрлардан күренгәнчә, биредә юлны ремонтлау күп дистә еллар дәвамында башкарылмаган. Хәзер бу урамда яшәүчеләр юлның торышыннан интегә. Тирән чокырлар, пычрак, тузан, ниһаять урамга ремонт ясалачак. Авылыбыз бик матур. Матур урында, һавасы матур. Йортлар матур, кешеләр тырыш. Юлларыбыз да матур булса, бик шат булырык бүгенге көндә. Үзара салым җыю программасы авыллар өчен җирле мәсьәләләрне чишү өчен реаль мөмкинлек. Узган ел Әлмәт районы халык кертемнәренә өстәмә буларак республика бюджетыннан 54 миллион 400 мең сум акча алынган. Салым күләмен авыл халкы үзе билгели. Быел ул 400-дән 7,5 сумга кадәр булган. 22 торак пункт 100% җыем тәэмин итте быел. Җыемнарның гомуми күләме 17 миллион сумнан артык. Бу районда үзара салым җыю программасы гамәлдә булган еллардагы иң зур күрсәткеч. Иң активлар арасында Сабанчыда 100 кеше 2500 сум түләгән. Бишмунчада да 100% җыелган акча. Иң зур сумманы Кәләй җыйды 1 миллион 590 мең сум. Суркина бик яхшы нәтиҗә күрсәткән. Анда яшәүчеләрнең активлыгы аркасында югары күрсәткечләргә ирешергә мөмкин булды. Авыл халкы акчаны юлларны ремонтлауга, яктырту урнаштыруга, шулай ук зиратларны, парк зоналарын төзекләндерүгә һәм су белән тәэмин итү мәсьәләләрен хәл итүгә юнәлтә. Быел авыл җирлекләрендә төзекләндерү эшенә кирәкле конкурс процедураларын үткәннән соң керешәчәкләр. Алсу Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Үшүче космонавт Александр Гребенкин Ознакай муниципаль районына визит ясады. Очрашу чаралары район җитәкчелеге, мәгариф һәм балалар иҗаты үзәге коллективлары, яшьләр үзәге белгечләре тарафыннан оештырылып, аның төп инициаторы шәһәр аэродромы территориясендә эшләп килүче радиосөючеләр түгәрәгенә йөрүчеләр һәм аларның җитәкчеләре Ринат Вәлиев. Ничек булганы сюжетта карагыз. Ознакай җирлегендә космонавтны якты йөз, икмәк, чәкчәк белән каршы алдылар. Очрашу үзе шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә узды. Александр с детства увлекался астрономией и радиотехникой, самостоятельно собирал телескопы и авиационные модели. Александр Гребенкин ауыр атлетика буенча спорт мастера. Халыкара космик станциягә беренче очышны ул 2024 елның мартында ясый. Радиосөючеләр түгәрәге җитәкчесе Ринат Вәлиев сүзләренә караганда, ознакайлылар космонавт белән шул елны элемтәгә чыккан булган. 30-й сеанс радиосвязи. Бүген 15 сәгатьтә без космос белән 30-нчы тапкыр элемтәгә чыктык. Моннан алда 2024 елда 3 сеанс уздырдык. Мин әйткән идем, Александр Гребенкин киләчәк дип. Я приведу Александра Гребенкин к вам классом. Александр Гребенкин сынаучы космонавт, җирне иллюминатор аша күргән кеше. Балалар өчен ул батыр гына түгел, тере дәлил. Мин сезнең һәрберегез белән танышуыма шатмын. Барлык сорауларга җавап бирергә тырышырмын. Ә монда бик күп сораулар бирердә яшьләр җыйналган. Залда утыручыларның сораулары күп булды. Алар космонавтның һәр сүзен йотылып тыңлады. Иң мөһиме, үзегезгә ышаныгыз һәм авырлыклардан курыкмагыз. Берәр нәрсә турында хыяллансагыз, көн саен шул максатка таба атлагыз. Хәтта кечкенә адымнар белән булса да, дип теләде космонавт. Мондый очрашуларны батырлык дәресенә тиңләргә була. Кем белә, Ознакайның да бәлки үз Гагариннары үсеп чыгар. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәтнең Ноты Яшьләр симфоник оркестры алтын ачкыч әкиятен тәкъдим итеп, тамашачы каршында чираттагы имтиханын тотты. Нефтче мәдәният йорты базасында берләшкән яшь музыкантлар инде 2нче сезон эшли. Бу ел алар Татнефть компаниясе канаты астында үсүләрен дәвам итә. Музыкаль әкиятне Рәдифә Нигъманова карап айтты. Нота Яшьләр симфоник оркестры үзенең эшен 2нче ел дәвам итә. Бу юлы алар үзләренең язгы сессиясе барышында тамашачыларны балачакка алып кайтырга булдылар. Тамаша башланырга санаулы минутлар калып бара. Музыкантлар үз коралларын барлый, урыннарда җайлаша. Хәзер инде дулкынланырга вакыт юк. Булган осталыгыңны бер йодрыкка топлар өчен эшләр башкарылган. Җыелып чыгыш ясыйсы гына. 2нче сезонның 1нче яртысында коллектив Пушкинның Метель повести мотивлары буенча музыкаль спектакль тәкъдим иткән булса, язгы сессия нәтиҗәсендә Золотой ключ әкиятен булдырды. Вакыт кыска булуга карамастан коллектив катлаулы партитураларны һәм сәхнә сәнгатен үзләштерә алды, ди оркестр җитәкчесе Рамил Садриев. Произведение называется «Золотой ключик». Әсәр Алексей Толстойның мәшһүр әкияте буенча алтын ачкыч дип атала. Ләкин без элек эшләнмәгән композитор Андрей Крутов, Новосибирск композиторы. Ул безгә аның музыкасын башкару хокукын бирде һәм без бу музыканы сәхнәбездә башкарабыз. Татарстанда ул беренче тапкыр башкарыла. В Татарстане она исполняется впервые. Маэстро! Музыку! Оркестр составында Әлмәт, Ознакай, Йор Шаллы, Лениногорск егет кызлары. Камил Фатыхов исә Санкт-Петербургтан ук килгән. Бирегә аны бас кларнет һәм кларнет партиясын кую һәм уйнау өчен махсус чакырганнар. Егет үзенең туган республикасында мондый проект булуы белән ихлас горурлана. Только-только появился на свет и еще ничего не знает. Эх, папа Карло. Процесс был очень грамотно поставлен. То есть вначале я вот приехал, не понял даже сначала, как вот это все может быть в итоге так красиво. Но все четко по графику, репетиции, и все это как-то расчесали, эту разношерстность. Получилось очень вкусно. А что там? Кукольный театр! Сессия оркестр өчен генә иҗади хисап булмады. Музыкантлар Буратино турындагы классик тарихтан рухландырылган мюзиклдан аранжировкалар башкарган булса, Мәдәният сараеның театр студиясе артистлары дуслык турындагы маҗаралы мохитен бирергә тырышты. Сәхнәдә шулай ук Нефтче Мәдәният сарае җыелма хорыда чыгыш ясады. Мы же знаем своих участников. Без бит инде үз катнашучыларыбызны, аларның тавышларын беләбез, шуңа күрә безнең барысы да ничектер бик тиз килеп чыкты. Өстәвенә беренче чыгыштан соң безгә яңа катнашучылар тартыла башлады. Безнең ансамбльләргә түгел, аларда хорда җырлау бик ошады. Алар акрынлап кушылдылар һәм шуннан бирле состав тулылана гына. Пополняется состав. Открываются путнику, смотрящему на это место с высоты близлежащих холмов. Музыкаль әкияттен тамашачылар яратып кабул итте. Оркестрның алдагы чыгышларын нотаның социаль челтәрләреннән карап белә алачаксыз. Рәдифә Нигъманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты. Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә нәфис гимнастика буенча Бөтен Россия клуб лигасына зона этабы узды. Май аенда узачак Пенза һәм Тольятти шәһәрләренә юлламалар нәкъ менә шушы ярышларда билгеле була. Сайлап алу этабында иң кечкенә катнашучылардан башлап спорт мастерларына кадәр гимнастлар чыгыш ясады. Һәр элемент ортында меңләгән йыгылу һәм күтәрелү. Кызлар монда бөтен сәләтләрен күрсәтәләр. Жюри әгъзалары гимнастларның дулкынлану белән көрәшә торган эчке көчен дә бәяли. Артистизмга да карый, күнегүләрне дөрес үтәүгә дә. Сейчас в художественной гимнастике в связи с изменением правил Бүген нәфис гимнастикада кагыйдәләр үзгәрү аркасында көчле артистизмга ия булу бик мөһим. Предмет белән грамоталы эшләү мөһим. Катнашучылар чыгыш ясаганнан соң бәяләрне белә алалар. Аннары старт беркетмәсе төзелә. Һәм бәяләмәләр нигезендә иң көчле гимнастлар сайлап алына. Оценки за свои выступления, и далее формируется уже стартовый протокол. И, в принципе, на основании оценок отбираются самые сильнейшие гимнастки.
Ярышларның иң яшь катнашучыларына 3 яшь. Алар өчен бу беренче җитди чыгу. Тәҗрибәле гимнастларның, спорт мастерларының дәрәҗәсе күпкә катлаулырак. Келәмдәге чыгыш ясауда тренерларның да роле зур. Бүген алар сәхнә артыннан күзәтә. Гомумән алганда кызлар өчен ярышлар бик мөһим, чөнки һәр бәйге алар өчен тәҗрибә. Һәр ярышта алар өчен чыгыш ясау җиңеләя генә бара. Алар зур стартларда борчылмый да башлыйлар. Волноваться на крупных стартах. Әлеге ярышларда бүген 200-дән артык гимнастлар катнаша. Күп кенә гимнастлар өчен бу ярышлар инде бер адым алга китү өчен мөһим вакыйга булып тора. Май аенда Пенза һәм Тольяттига бөтен Россия лигасын яулап алырга баручыларның исемнәре билгеле. Алар хәзер югарырак дәрәҗәдәге ярышларга әзерләнәчәкләр. Мин тагын беренче урын алырга киләмен монда. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шелтәренә кіріп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.